мнение, мы хотим здесь. А ВТБ согласен? Отдавай. Үзебез Искегә тимә, исең китәр диләр. Вот Андрей. А вот сразу вопрос на убой. Такими вложениями вообще не лучше ли было бы новую площадку? Ну, смотря где, то есть важно, что же и само историческое место, да, то есть завод уже здесь находится больше 30 лет на этом месте, и Да. все знают, что Кировский завод всегда производил там хорошее масло, Да, есть хорошую бренд. молочную продукцию. Бренд, бренд. Ну, да, то есть, и поэтому как бы менять место дислокации. А у него уже хотелось. бренда не было такого. Нет, самого не было, торговой Бренда не марки было. нету, поэтому и начнем мы тоже сейчас работу пока с наших торговых марок, которые в группе компаний, вот, чтобы нам как бы проще было входить в торговые сети, то есть, Ну да. вот, и, ну, по месту У вас будем под своим. Материнская компания, какие объемы перерабатывает? Ну, в общей сложности по молоку, если брать все молочные заводы, более 600 тонн в сутки все молочные заводы. Это 600. Ну, 600. 600 тонн. Более, ну, 1000, 600 на 1000, если брать суммарно. То есть часть молочных заводов находится в Республике Беларусь, часть в России, это и Брянск, и, значит, здесь, в Татарстане. А Брянске там Плюс есть еще молоко? на Алтае хотят тоже приобретать, сейчас вроде идут переговоры, да. Ну, как бы самый молочный регион России, получается, Татарстан, производство молока, поэтому как бы, компания нацелена на то, чтобы входить в регионы, где молоко, чтобы его не возить, то есть, Ресурсы банковские или собственные? Частично где-то, получается, в основном все модернизация идет, конечно, за кредитные средства, от льготных кредитов, там, плюс как бы, перерабатывающей промышленности. Если они смогут дать такую же льготную ставку, мы, скорее всего, перейдем на 2,5, и при А этом... по ВТБ у вас 3. Да. Даже полпроцента это не сушка, значит, здесь Нет. Да, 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 полностью все завязано, сидит оператор по компьютеру, то есть видит, стоят, а уже лаборатория, она делает продукты, обогащенные белком для здорового питания, то есть да, там, для спортсменов, для пожилых, там, то есть, например, даже белковый вот завтрак принять, то есть очень полезно, грубо говоря. Общая численность тоже большая. Ну, где-то примерно 900. 5 миллиардов даже долларов. То есть, что содержит, в принципе, в себе. Там полезности мало что. Для повышения иммунитета, то есть, с разными, там, грубо говоря, вкусами. Значит, наклеечки с этим, значит, наклеечки с этим брендом. Партнеры, для кого мы производим продукцию, и твердых сырах тоже. В принципе, в 2017 году. На данном этапе у нас идет еще пока модернизация. Тоже будет здесь входить в полный спектр, значит, производства молочных продуктов. У нас не было места, то есть у нас еще старое оборудование частично. Уровни, чтобы они могли сами проверять сгусток. Сама технология говорит о том, что надо проверить, как сгусток слипается, как он разрезан. Переносить, значит, новый цех. Здесь оператор раскладывает уже этот наформованный аппарат, значит, упаковывает его либо в вакуум, либо указывает, что это производит. Альфа-Лаван частично. Я в основном на европейцы. Ну, у нас уже Башларга инде. Менә сезнең нинди кайда кукуруз силосыннанмы бу? Әйе, кукуруз силосы основной монда. Ну, бу нинең кредитнең ашагына чыккан бит. Иләрне майлылык һәм калганнарны зал лабораториясендә. Менә хәзер күрсәтеп күләме. Икенчесе куялы. Менә шикәр безнең бүгенгесе 21 көненә, менә шикәр безнең нихәтле калды. Бик күп кенә буенча. Нәрсәләрне карыйбыз соң безнең? Сухое вещество, зола, жир, протеин, КДК, МДК клетчаткалар инде, крахмал, сахар. И ул 48 сәгать буена рубецта нәрсә эшкәрткән, ничек эшкәрткәнен аңлап, менә үзем чәчтерткән, тулыдан кайтып чәчтерткән идем. Менә безнең ни, козятник куелган булган, бу безнең минеке тамыр хуҗалыгыныкы 70 сантиметрга җиткән булган. Әле менә ни бутонизациягә бөреләнгән вакытында, алыр алдыннан дип күрсәтәбез инде. Менә мониторинг алган вакытта 15, 20, 23, 27, 29 көнне алынган бит. Май айларында без менә шушы 28 көнне кереп киткән идек. Актаныш агрофирмасыныкы белән. Менә безнең ни сырой протеин 30 булган и обменный энергия бит инде клетчатка түбән. Ну, аннары уже менә арта салган базларны алып куеп үзебезгә алып барабыз. Өчен көтүдән кайткан вакытларда болай аласы бармы, нәрсә аласы бар, менә әзме күпме балансларга кирәк, алар буенча үтәбез инде. Менә шушы бөтен показательләр карала. Дальше. Үзебезнең ПДНИның лабораторияның инде современный хәзер ниләр, проводворниклар, нидән 2-3 метр, 4 метрга хәтле. Траншея бу. Әйе, траншеяның өсте бу. Менә уже әзенә монда нине ачалар да, пленкасын, нине салам, салам белән каплыйлар инде нине пленканың астын. И тишеп 4 метрга хәтле төшәләр менә шуның белән. Бер генә урыннан түгел, то есть базның буеннан буена җыя-җыя килә инде. Әйдә. Бак шулай. Подожди, моның пленкасы салам астында идеме? Әйе, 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 обязательно пленкасыз япмыйбыз, тотып астында самый ни. Теге иң беренче әйбер безнең. Менә бусы боковой киселгән, барга безнең ни әһәмият. Һәрбер хуҗалыкта менә атна саен семинарлар үтә. Җирдә анализ ясап чыга, кан анализын. Аннары соң бирер идем, безнең йөкләр бар. Бу безнең 300дән артырга тиеш түгел. Значит, энергия җитми. Ким була икән, значит, протеин җитми. Менә шуңа карап, теге кичәге теге белмәгәнгә килеш кенә сыерга нигә тыгып утыру ни түгел. Азот күбәя, мочевина безнең күбрәк була. Значит, сөт, сөткә бирә башлый, артык нине уже организмнан чыгарырга кирәк нине. Әгәр дә без аны энергия шул вакытта кукурузны кушабыз икән, без аннан уже продукция ала башлыйбыз. Сөт сөткә бирә башлый аны. Тик тамырга без теге ныгыту түгел. Алайса теге сөттә нишләп артмый микән, ничек микән диләр дә. И соматическая клетка. Менә бу шул хәтле әйбәт безнең ул элитаның лабораториясе. Менә соматическая клетка һәрбер сыерныкын да нигә определять итәргә була. Коровниктан алдык 100 сыерны, җибәрдек лабораториягә. И без аны уже ул нинең 100 сыер нинең 100 сыерның уже кайсында ни икән анализлайлар да. И шуңа карап соматик клетка лечить итә бит башлар. Бу бик әйбәт әйбер безнең өчен. Ну, про вещество, ну, безнең лабораториядә менә продуктивностьна карап бөтен ниләрне итеп, без рационны төзеп бирәбез, но бит әле ул рационны төзеп бирдең дә, ни продукция ничек килеп чыга. Без төзеп биргән рационны киредән тикшерәбез тагын алып кайтып. Бирәбез дальше. И хуҗалык җитәкчесенә җибәрәбез дә. И менә искусственный рубец, искусственный рубец белән әйдәгез однолеткадан китәек дип, однолетка кирәкми дип. Мин нәрсә тәкъдим итәр идем, Энгель Нафович? Бик яхшы сыйфатлы азык белән яхшы сөт сава торган хуҗалыкның, әйме, күпмедер азыгын алып кемгәдер бер 3-5 сыерга Биреп. Әйе, дөрес, дөрес. Бер 10 көн шуны ашатып карап күрсәтергә, менә синең резервың никадәр дип әйтеп. Ну, без быел бер хуҗалыкны мәҗбүри люцернаны иртә салдырып, шуны ашаттырып, председателен алып барып күрсәттек инде, менә син аның 80% дип. Әйе, иң иң салдык башта. Да ул инде аңлыйм мин, потому что анда аксым бик шәп Шулай, килеп шулай, чыккан. шулай, әйе, әйе. И ашап бетерү, менә биредә кормостода бер нәрсә калмый. Әйе, әйе. Менә монда да бит инде менә Безнең әле Алдагы бирә. җитәкчеләрнең теге кормосмесь дигән понятие. Менә без аны әкренләп мозгаларны. Юга йөрү, кирәкми. Әйе. Люцерна. Хәерчелек билгесе ул кормосмесь. Менә менә нидә әләктә безнең бер асылып каласың. Дә эшкәрткән моны. Менә безнең менә 50 сәгатькә хәтле куйган. 48 сәгатьтә 77% уже рубецта эшкәртеп чыгып киткән бит. Монда микрофлора да яхшы. И энергиясе дә китми. Моны бит инде киредән киредән кушу бара. Әй, өскә менеп ята бит инде. Әйдә, дальше специалист бер егетне укытып кайтардык. Шул егет хуҗалыкларга барып, һәрбер нидә хуҗалыкларда, и частный секторда да әгәр дә заявка булса, һәрберсенә барып, үзе белән карап, Определять итеп йөри бу азыкны. Менә башта инде теге шикләнү булды, тикшереп карадылар, хуҗалык җитәкчеләре дә хәзер бик довольны. Бер сыерны карау инде 100 сум белән дип куйдык без аны. Но шушы үзенең бензин, ди, содержание, зарплатасы шул. Үзе, үзе яша. Әй, үзе яша. Безнең инде бер Монсыз булмый хәзер моны. Әй, бер комплекс. Ну, бу безнең туганнан соң 21 Кереп сыерның бугын чистартып, буазлык караучы юк инде хәзер. 21 көннән соң бу әлбәттә буазлыкның әйнине карый, сыерның чисталыгын карый бит инде, бит. Аннары эндометрит, киста, бөтен ниләрне карап чыгып, И лечениене язып китә. Ни? Безнең алты улы бабабыз үзе шушылай, аңа 85 яшь, самозанятый булып китте. Шушындый. Бурда биясе бар, үскәннәр шулай. Бусы бала ясы инде. Бусы бата биясе. Үскәннәр шулай. Театрларыбызга, клубларыбызга по заказу костюмнар тегеп, и монда аның дальше продолжение. Безнең бөтенебездә дә бар, без аны бөтенебез Без моны мәҗбүри куйдык бит, монсы сабан туйга кертмәйбез, Марат. Обязательно, поэтому это у нас очень актуально. Также менә сарык җөне белән дә башкарам. Бу безнең Чигүче Хәкимова Елиза апа, ул инде гомер буе шулай чиккән, һаман да чигеп, үзенең продукцияләрен шулай итеп реализовать итеп эшләп килә. Сәнгать әсәре кебек бу. Әйе. Алтын куллы кеше безнең. Рәхим итегез, казылы, безнең самозанятый Айзат Шаймурзин. Шаймурзин. Тановлар это готовые замороженные бульоны. Яңа предприятие ачылды, элек лимонадный цехны шулай Гөлфия апа тоже шундый самозанятый, менә специально сез килүгә авыл хуҗалыгына багышланган тема белән торт. 310 нәрсәне аңлата? Актанышның Быел 310. 310 еллыгын бу елны үткәрәбез. Актаныш. Авылына. Әйе. Районга 90 ел. Безнең Сәлам. самозанятый Ринас Исламхуҗин. Укучылар болар. 11 класс укучысы. Бусы сезгә безгә кечкенә. Менә. Үзе, үзе сделал станок своими руками. На этом станке шушы производство эшләп килә. Фаттахов дигәне дә юкмы соң? Бар ул миңа бүләк итте инде, Марат. Рәхмәт. Рахимова Рушания үзенең шул куллары белән матур композицияләр эшләп килә безнең. Вазиев Хаким, ул, ой, Илһам шушындый продукцияләр эшли. Ясамый мине кытыклый дип көлеп утыра. Оборудованиелары белән Вакуумный массажлар бар, әйе. Зур рәхмәт. Нык рәхмәт. Алар эшкә китте. Торабыз, әй, пока. Сезгә куеп калырга.